Как-то еще да. Да. Северного Кавказа. Считали, да, нас приглашены. Bugün bizde bir zor bayram. Siz bir kızıklı kolleksiya ko'rasiz. Ama biz muzeyda bo'larak, muzeyimiz bizning bu sharif masjidida o'rnashgan. Shunga ko'ra bizning har choramiz Qur'on Karim oyatlarini o'qidan boshlamak. Elhamdülillahi Rabbil alamin. У нас есть две цели. Первая цель – это показать, насколько красивая может быть мусульманская одежда, мусульманский платок, насколько это женственно. Эти платья в горошек – отражение моды 70-х годов. Как раз таки это подчеркивает пышные понты. Кием салым, бигрәк тә менә хатын-кызлар киеме хакында бәхәсләр күп җәмгыятьтә. Һәм битараф калганнар бик аз. Мәсәлән, 10-15 ел элек ул бөтен халыкны борчыдыры, шушындай безнең мусульман яшьләребез шунай мавыгып киткәннәр иде, озын караңгы төсләрдәге гарәп илләренә хас булган кием киюдә. Бу шулай кабул ителмәде, чөнки ул татар халкына хас кием түгел дигән тәнкыйть сүзләре чыкты инде бик шундый. Аннан соң хәзер вакыт уза бара, без күрәбез яшь мусульман ханым туташлар кигән киемнәрдә үзгәрешләр бар. Күбрәк хәзер яктырак төсләр, яулыкны да бәйлиләр башкача, алай теге капланып та бетмиләр гарәп илләрендәге шикелле. Хәзер менә бигрәк тә инде күп ишетелә сүзләр, мусульман ханымнар кигән киемнәрдә бер дә милли күренеш юк. Әлбәттә, беркем дә көтми менә татарча элекке кигән күлмәкләр киеп йөрерләр дип. Әмма күпмедер дәрәҗәдә менә аның үз millillik хисе булырга тиеш дип санала. Менә бүгенге очрашуда без шул хакта фикер алышырга теләгән идек. Чөнки Хаят студиясе әле андый модельләр тәкъдим итми. Һәм менә шушы очрашуда анда инде җитәкчесе Гөлнар Нуруллина бу хакта әйтеп тә китте. Алар күз алдында тоталар шушындый модельләрне ушлап, уйлап, эшләп чыгарырга. С детства я любила шить, придумывать что-то, создавать какие-то наряды. И сейчас я поняла, что именно это то, что мне нужно было. Мы находимся в Санкт-Петербурге, там у нас наш основной филиал. Но, надеюсь, в скором будущем, иншаллах, казанские девушки тоже получат возможность мерить одежду и покупать именно здесь, в Казани. Производим мы одежду в основном из натуральных, легких, дышащих тканей. В этом году мы выбрали для себя нежные цветочные принты в коллекции, фасоны 70-х годов с пышными летящими юбками, которые смотрятся очень женственно, очень целомудренно.